Исәнмесез, турыдан тура эфирда Татарстан хабарлары студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Законсыз шлагбаумнар. Машалы. Мина бу комсомол. Мина мачалам, мен йөрәк бик әйбәт машина йөр. Казанда канун бузып куелган шлагбаумнарга ау башлана. Бу хакта тулырак Айзар Шаймарды. Мөгҗизалы саннар. Мечта сбылась. 12 санының кеше тормышына ничек тәсир итүен Ләйсән Сабирова өйрәнде. Яңа елда пиротехник шәмәләрен ничек итеп дөрес кулланырга? На расстоянии вытянутой руки, люди ни в коем случае не наклонялись и не смотрели, как же там это все выглядит. Моны Руслан Хсудина белеште. Яңа ел кичәсенә яңа татар сериалы. Кар киттек. Кар юк та юк фильм төшергә. Синең күзләр сериалы авторлары нинди серләре белән уртаклашты? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Биек аюлы, җырлы биюле, театрлы, цирклы тамаша. Бик кызык. Горки паркында аны Фәризә Мәҗитова күзәтте. Татарстанга бүген көчле туман төште һәм ул күпчелек кешенең шул исәптән бәйрәмгә безгә килүчеләрнең дә планнарын бозды. Күз күреме начар булу сәбәпле аэропортлар самолетларны кабул итә алмый. Бүген иртән Мәскәүдән Казанга чыккан самолет бортындагы 124 пассажир белән Түбән Новгородта утырырга мәҗбүр була. Кичә кич исә Бегеш һәм Бөгелмә аэропортлары да очкычларны кабул итмәгән. 3 самолетны вакытлыча Казан аэропортында утырталар. Үзләренең торак пунктларына исә соңрак автобус белән барып җитәләр. Берничә самолет Мәскәү, Уфа, Ульяновскидагы запас аэродромнарга җибәрелде. Видимость менее 200 метров. Күз күреме 200 метрдан да кимрәк булу сәбәпле Мәскәү, Баку, Самара, Анталия һәм башка шәһәрләргә юл тотучы 16 рейс тоткарланды. Ашхабад, Дубай, Мәскәүнең Адамадедово аэропортларына самолетлар очмады. Пассажирлар кунакханә, кайнар аш һәм эчемлекләр белән тәэмин ителгән. Ана һәм бала бүлмәсе саклау камераларыннан да бушлай файдалану мөмкинлеге тудырылган. Казанда законсыз куелган шлагбаумнарга ау башланды. Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле башкалада 560 урында канунга каршы килүче киртәләр куелган ди. Хәзер бу мәсьәләгә ачыклык кертүгә прокуратурада кушылды. Бу турыдан туры кеше хукукларын бозу диләр. Кайсы урыннарда шлагбаумнарны үзләре ничек тели шулай куялар. Айзар Шаймарданов дәвам итә. Законсыз шлагбаумнарның берсе күпләргә билгеле булган Казанның алтын сәүдә үзәгендә урнаштырылган, хәтта ки моннан акча эшләү ысулын да кулланалар. Ник дигәндә, шлагбаум түләүле парковка өчен файдаланыла. Бер сәгате 50 сум без яшертен рәвештә парковка өчен җаваплы кешеләр белән сөйләштек. Алар бездә рөхсәт бирүче документлар бар дияргә тырышты. Давно вы так берете деньги с людей? Так, не знаю. Года 10 точно, наверное, есть. Вся официально шарим. Вы знаете, что это вообще незаконно здесь, документы вот так вот брать деньги? Есть, документы. Покажите мне документы эти. Икенче очрак исә Казандагы шәхси йортлар тирәсендә. Менә бу Салмичи бистәсе, Лесопатная белән Каенлы урамнары киселеш, әмма бернинди киселеш тә юк. Урамны капка белән чикләгәннәр дә куйганнар. Бик комачалы, ләкин мин просто үтә алмыйм машина белән. Миңа приходится 5 километр үтергә, чтобы эшкә добраться. Законсыз капкалар кую хәтта халык арасында бәхәсләр дә уятты. Сез аны күрмәдегезме? Мен ақма чолам, ерек әбеге әбет машина ерме, өзбі жеу еребіз. Әнәттегінде тұқырдың бар. Кира кеде. Конеш, мұны әгер алған мұсалар едем, мен машина білен ұлшы. Бақсаң, мұндай законсыз орнаштырылған шлагбаумнарыны бүтін Қазан бойлап таварға мүмкін. Айрыша көп қатлы йұртларының ешік аларына кірі юлына керте қоялар. Ең көп мұражағатлар халық контролі қызметі аша келген. 560 уведомление килде біздің народный контрольға. Олардан қойадар бір 460 уведомление бүгін өзінің расланды. Безопасность тұру кіші тұрында оларына тоже ойлары керек. Біздің скорый помощлар, пожарный службалар, ол бит без препятственно үткәргәт. Сария Сабурская фигренча бу кеше хукукларын бузуга керә. Шуңа да әлеге мәсьәләне хәл итү өчен ул Татарстан прокуратурасына мөрәҗәгать иткән. Прокуратура Приволжского района. Казанның Идел буе районы прокуратурасы тикшерү үткәрде һәм бу закон бузулар расланды. Прокуратура тикшерү күрсәткәнчә, район хакимиятләре дә тиешле чаралар күрмәгән. Хәзер якын арада алар кимчелекләрне бетергә, ягъни муниципаль урыннардагы законсыз шлагбаумнарны алып атарга тиеш. Айзар Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.
Күнделік оқиғалар кеймеді, бүтін дүния яңа 2018 жылына қоршаларға әзірләне. Білгіштер айтуынша, тұрмыш цикл бойынша бара. 12, 24, 36, 48 бұғади сонларғына түгіл. Үт елінда туышылар ұзған 12 еліқта болған оқиғаларыны қабатлы ала. Астрологлар мұны Юпитер планетасы білен бәйлеп аңлата. Ол қияш тересін хәр 12 ел сайын әйләніп шыға. Олдағы репортажда үт елінда туышылар тұрмышында шыны тәңгәліклеріні көзәтірбіз. Икемонгалтенчилда Данил Филатов мектеп команды сында хоккей уйны. Вакыт узгачкана ондагы вакыйгаларның аны келешегіне тәсир итуін аңлабала. Алтын алка турнирын телевидениега түшірелер. 12 яшлык өсмер оператор ішіне кызыгып кала. Я пошел учиться уже после школы. Мәктәпне тәмамлагач, институтка кинооператорлыкка укырга кердем. Хәзер менә телевидениедә эшлим. Хыялым чынга ашты. Очраклылык мы әле йылдызлар шулай кушама. Данил аның турында уйламый. Иң мөһиме эшеннән канагат. Әмма кайбер вакыйгаларның кабатлануы расланган. 12 ел эчендә Юпитер кояшына тулысынча әйләнеп чыга. Әйтик, борынгы Персидә кеше һәр 12 ел саен рухи яңарыш кичерә дип исәпләгәннәр. Тенденция расширяет нам. Хәзер Юпитер шаян йылдызлыгында бу кредит алу шит кешенең финанс мөмкинлекләреннән файдалану мөмкинлеген арттыра, иминият кертемнәренә игътибарлырак булырга кирәк. Илдәге финанс вазгыятьне алыйк. Узган гасырның 94-нче елы МММ үсеш алган вакыт. Көн саен үскән акцияларны халык күпләп сатып ала. Соңрак ярык тагырак янында утырып кала. 94-нең кара сишәмбесе бер көндә сум курсы 25%-ка төште. Кибетләрдә бәяләр кинәт артты. Илнең финанс җитәкчелеге фазыфасыннан азат ителде. 2006-нче ел доллар курсы кинәт төште. Биржада кабаттан тотрыксызлык. 2006 елдагы һәм быелгы ел ахырына нефть бәясе бер үк диярге була. Наталья Сагитова 94-нче елда милицияга килә, әмма хокук тәртибенә ул журналистик күзлектән карый. 90-нче еллардагы криминаль вакыйгалар аның репортажларында урын ала. Әмма 94-нче ел моның белән генә истәлекле түгел. 1994 елда мин дуслар компаниясында булачак ирем белән таныштым. Без бүген дә алар белән дуслар. Илдәге демографик хәл кызыклыгына үзгәреп тора. 2006 елда икенче бала өчен ана капиталы түләү турында карар кабул ителә. 12 ел узгач аны яш ярымга кадәр айлык пособие өчен генә кулланып була. Үт елында акча мәсьәләсе хәл иткеч булырга охшаган. 12 ел элек 5000 сумлык купюр әленешкә кергән иде. Киләсе елдан без 200 сумлык һәм 2000 сумлык акчалардан файдалана алачакбыз. Лисан Сабирова, Анна Гратнова, Ринат Сафин, Яңгызыр каналы. Акча дигәнен быел Татарстан федераль бюджетыннан 86 миллиард сум акча алган төрле дәүләт программалары аша килгән сумма. Думада республиканың фәгатен яклаучы депутатлар бу безнең дә тырышлык нәтиҗәсе ди. Бүген Илдар Гыйлметдинов көзге сессиядә закон чыгару эшчәнлекләре хакында журналистларга сөйләде. Физик затлардан салымны 1 октябрьгә кадәр җыеп бетерергә, законсыз алкоголь продукциясе җитештерүчеләргә җаваплылыкны көчәйтү, махсус икътисади зоналарга салым ташлауларны саклау, үзара салымны файдалануны гадиләштерү. Хәзер һәр авыл низак булдырмасы өчен акчасын аерым-аерым да кулланалар. Думында Татарстаннан җибәрелгән депутатлар шушы законнарны кабул иткәндә активлык күрсәткән. Әмнә туган телне укыту мәсьәләсе буенча проблемалы сорауларны Илдар Гыйлметдинов парламент тыңлауларында күтәрәчәк безне. Әлегә датасы билгесез, төбәкләрдән тәкъдимнәр җыелган. Туган телне өйрәнү саклау буенча урыннарда гына түгел, федераль үзәктә дә хәрәкәт булырга тиеш дигән бик әйбәт тәкъдимнәр бар. Без ул тәкъдимнәрнең бер өлешен 22 пункттан торган өлешен мәгариф министрлыгына да җибәрдек туплап. Елның соңгы җомгасы Казан өчен ул бәйрәм алды ыгы-зыгысында үтте. 31 декабрьнең якшәмбегә туры килеп башкала халкын инде бүген үк кибетләргә сәүдә үзәкләренә чыгарды. Урамда бөкке, кибеттә шират, аласа әйбер, күп чыршы бутагыннан башлана, каз белән тәмамлана. Иң күп кеше йөри торган урыннар азык-төлек рәтләре, парфюмерия, бүләк бүлекләре. Халык бер төнгә бер айлык запас җыя. Яңа ел алды ыгы-зыгысын Гөлнәс Сәйфетдинов күзәтте. Бихтаны мин ел сайын алам, потому что аның бик исе бик тәмне бөтен игә тарала. Шәһәр урамнарында Чыршы урманнары районының ниндиен тели, биткәннән биткәнгә генә кисеп алып килмиләр, шуңа монда вазгыят әлегә тыныч. Сатып алучылар 30-31-ндә активлаша. Агачның энәләре вакытыннан алда куелып бетүдән куркалар дип шаярта сатучылар. Исәп карап алалар, ис чыгарышына нумал шуб әйткән. Шырып ишәргә дә ярый дигән. Әкибетләрдә яңа ел алды ыгы-зыгысы инде бер атналык сизелә башлады. Ике көн кала бу инде күзгә бәрелә, әле алынмый калган азык-төлек бүләкләр җитәрлек икән. Ал бетермәде. Аннан тагын әби җибәр әле бер ике риска. Тавык алабыз, каз алабыз, балык та сарадылар. Әл пока менә бу куллар бу штыгы шуның өчен әз генә. Мөдирсен әйткәндә настроение, конечно, яхшы, күңел. Күңелле пока. Рукавага тагырбыз менә. Менә бик казларыбыз дип матур булды. Тәмле башарга ясын. Яңа елда
Бейрамнар беләсез ме? Кызыл балык алмакчыйм. Кызыл балык юк. Юк. Булмады мен. Мен ашаган булмады. Шуңа күрә кибетләрдә дә булмаш, монда килгәнем менә монда да юк. Андый ышашлы. Барыбыр эзлисең инде яңа ел. Эзлибез ие. Эзлибез инде. Башка килеккә барып та эзлибез. Язның бер көне ел туйдырса, елның соңгы көннәрендә кибетләрдән тиянып кайту яңа ел төнендә туйдыра. Бу көнне табыннар мул булырга тиеш. Елны ничек каршыласаң, шулай уза диләр бит. Әле яңа елның беренче көннәренә дә җитәрлек азык-төлек запасы туплана. Һәм гадәттә бәйрәм алды ыгызгысыннан соң шәһәр яңа елның беренче көннәрендә кисәк тынып кала. Әлегә исә әзерлек кызганнан кыза алдан хәстәрен күреп соңгы көнгә калдырмаучылар да 31-нә кадәр кибет бусагаларын тапты. Бәлки җитмәс, бәлки кунаклар күп килер, акча санарга да онытыла, күпләре юмартлана. Кешеләр күтәренке кәефтә могҗиза көтәләр, шуңа әзерләнәләр, бу шуның белән аңлатыла. Икенче яктан сәүдәчеләре моның белән отышлы файдалана, ташламалар белән кызыктыралар, аларның бу көннәрдә табышларыны арта. Даруханәләрдә дә билгеле бер препаратларга сорау арткан, элеккеге кебек яңа елга баш авыртуыннан саклый торганнарына сорау кимегән анса, әмнә аш казаны өчен борчылалар. Яңа елга каршы кичкә нәбер үзләрен әзрәк әзерләйләрдер инде. Күбрәк ашказан эшләтә торган препаратлар алалар. Яннары күбрәк тә ул дагы актуальдык күбрәк тәген тиге суык дигәннән. Погодалар үзгәреп тора. Яңа елны каршы алар алдыннан салатка яшелчә турап, кас пишырып утырырга теләмәүчеләр ресторанларга юл ала. Инде бер айлык отельләрдә 31-нә барлык номерлар да алынып беткән. Бу Казанның барлык кунакханәләрендә шулай. Предложение очень различное, спрос очень большой. Тәкъдимнәр күп, бәйрәм программасы меню буенча да сорау да зур, күп кенә кунакхана номерларын инде ноябрьдән үк алып куйдылар. Шул рәвешле һәр кем теләгеннән һәм кисе калынлыгыннан чыгып, яңа елга үз бәйрәм программасын һәм менюсын төзи. Бөкләр, ширатларга да түзәргә риза халык. Яңа ел елга бер генә килә бит. Гөлнәс Сәйфетдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Ажиотаж шырши белән азык-төлеккә генә түгел, пиротехник эшләнмәләргә дә зур. Бу көннәрдә салют, фейерверк, бенгаль утлары халык арасында бик популяр, ләкин аны дөрес итеп кулланмау фаҗигагә дә китергә мөмкин. Бәйрәм кәефен ничек төшермәскә? Пиротехник эшләнмәләрне оттыру кагыйдәләрен хәбәрчебез Руслан Хисендинов белеште. В руках ни в коем случае держать нельзя. Вставляете снег. Халык яңа елга пиротехник эшләнмәләр алырга ашыга атна башыннан сорау зур ди сатучылар салют өчен берәүләр меңнәрен дә кызганмый, ләкин бәйрәмдә салют оттыруны хупламаучылар да бар. Не беру, опасно все, для детей, для всего опасно же. Взяла бенгальские огонечки, вот, будет здорово. Справляю как бы за городом, так что никакого вреда, надеюсь, не принесем. Ләкин яңа елны кайдагына каршы алуга карамастан, иң беренче ратта куркынычсызлык тора, шуңа да Казанда салют һәм фейерверкларны берничә ел гәттән махсус урыннарда гына кулланырга ярый. Быел аның өчен 4 урын билгеләнде. Бу Киров дамбасының Түбән Зареченский дамба урамы территориясендә Маршал Чулков һәм Гаврилов урамнары киселеше артындагы мәйданчыкта Мирный торак массивы белән Җиханов һәм Палушкин урамнары территориясендә салютны аттырганда торак йортлар 50 метр, ә сәнәгать зоналары 500 метр ераклыкта булырга тиеш. Гаврилов Чулков урамнарындагы киселешендәге менә бу мәйданчык пиротехник мәләрне ату өчен инде тулысын шәһәр мәйданчыкны махсус лента белән уратып алганнар һәм гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта махсус бер тартма комда әзерләнгән. Әгәрәттән тыш хәлләр министрлыгында мондый хәлләр бөтенләй килеп чыкмас дип ышанып калалар, бары тик гади кагыйдәләрне генә үтәргә кирәк. Салютларны махсус кибетләрдән генә алырга һәм аның эшләнгән вакытына игътибар итәргә, фейерверк атмаган очракта янына 10 минутка кадәр килми торырга, чөнки ул берничә мизгелгә соңарып атарга да мөмкин. 18 яшы тулмаган һәм исерек хәлдә булганнарга бу эшкә алыну бөтенләй тыела. Әмне Александр Островский оешмасында эшләүче иратларның пиротехник белән эш итүдә тәҗрибәләре зур. Алар 10 ел Казанда узучы иң зур бәйрәм чаралары вакытында салютлар оттыра. Фейерверкларны махсус техник белән алып киләләр. Куркынычсызлык иң беренче таләп. В центре города очень сложно работать. Шәһәр үзәгендә эшләү шактый катлаулы, монда куркыныч булган урынны табу да җиңел түгел. Шуңа күрә төрле юллар һәм вариантлар эзләргә мәҗбүрбез. Ә законсыз рәвештә бу эшкә алынучыларга саллыгына штраф, яны юридик затлар өчен ул 500 мең сумга кадәр җитә. Ә янгын куркынычсызлыгына каршы махсус режим Татарстанда 10 январга кадәр дәвам итәчәк. Руслан Хусендинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Яңа ел көннәрендә башкала халкын шактый бай программа көтә. Бәйрәм уңайыннан чаралар, парклар һәм скверлар да үтәчәк. Горький әмә турманы, Крылья Советов, Ширек күл, Дәрвишләр, Урицкий, Калейдоскоп, Горький ял парклары, Ләцкой бакчасы, Аксенов исемендәге сквер. Ял итәргә шунда чакыралар. Тамашалар нигездә төштән соң кичке якта башлана. Программалар вакытын сез экраннарда күрәсез. Тамашачыларга Ремью Минейдж театры, Высокие братья, Клоунада театр чыгышлары, Толстой тормышы турында спектакль, Сдвиг театр студиясе, Бал Наташа Ростовы яңа ел программалары тәкъдим ителә.
Бір күруді ғашық болырға мүмкін мі? Яңа ел кешінді, Яңа ғасыр каналында «Синің көзілер» деп есімленген яңа сериал дүния көрешек. Татарстаны отқазынған сәнғат ішіліклісі режиссер Нурания Жамали түсірген 4 серилі картинада Камал хәм Тинчурин театр артистлары Яланайықлы қыз сериалында түп ролі башқарған тонылған жүрші Асыл Яруни. Бұл ол Фәриде ролінді. Сериал нәрсе турында хәм премьераны біздің каналда сағат нешеде қорарға яңа ғана табадан түшкен проект авторлары өзлері сөйледі. Жүрші Асыл Яр үшін бұл сериалдағы екінші ролі. Бұл ол балалар бақшасында ішләуші әмәлігі өз ғойлесі болмаған қатын қызын ойны. Фәриде образы өзіні де көп сұйфатлар білен байытты де жүрші. Қиялларына бар бір тұғыры болып қалған кіші. Қаймына қабір шақта ойлем мен. Бәлкі мен абылай керек медір тұрмышта. Бәлкі өзімнің тұрмышқа қарашын әзірі өзгертірге керектір деп ойлем. Әміне бұл рөліні ойнағаштын мен де яңадан ойлап қойым. Йоқ. Мен дұрыс үшілеген мен екен тұрмышта. Бары бір хақ елден тайпыларға түгіл. Шираттағы консилиум, менің ішік үйлендіріге үстіне бастым ба? Нақ шолай. Джин әңнің бір тілін әлексен енді. Сібірден Қазанға үйленіп қойтқан Нияз да Ялғыз. Олар бір-бірсі үшін туған кебік. Әмі язмыш бүлегін қабыл итерге әзірлер мүсің? Негізінде тұрмыш материалар яды. Бүгінгі күннің проблемаларына бір-бірсін табылмаған еш жігітлер, қызлар, әрдолақта әлекшыларына ғана түгіл кішілеріне де парқанатлы айтып ератқан. Бәхетлеріні аяқ шалушыларда күннәшушілер де табыла нәк тұрмыштағы кібік. Яңай алдынан татар тілінде яңа сериал өзіне көрә бір бүлек де режиссер. Фильм түшірге қар юқ та юқ. Қойшан яуыр екен, енді ұрамларда біздің бір көп сәхнелер бар. Міне Алла қошып, 3 декабр тирелерінде қар яуа башлады. Хәм біз бүтің қарлы сәхнелеріне түшіріп үлігірдік деп айтам. Бізге ярдәм еттілер, көптегілер. Нияз білән Фәриде қауышырмысың? 31 декабр күні ТНВ каналында күндізгі сағат 3-те «Синің көзілер» сериалының рәттен 4 сериясы да көрсетілешек. Айгүл Бәдірдинова, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Әбашқала паркларында бұл үзіншелікілі ел программасы әзірленді. Ол паркларда қыш деп аталады. Күн сайын диярлік мұнда халықны кешкі шараларға күтелер. Бұл проект президент Рүстем Миңнеханов тәқдимі білен тұрмышқа ашырыла. Бүгін тамаша Горький есіміндегі Хәмшірік көл паркларында башланды. Ол мұғжизасы маң бейкілігі 4 метрға жеткен ұтлы қуршақлар, бір тоқтаусыз биюші аю, акробатлар, оларыны Фәйрүзә Мәжитова көріп қайтты. Сағат кешкі 4 орамда қоранғы Әгорки паркында ғойлати болмаған тамаша башланды. Артистлары қатты Франциядан қадар келген. Міне өзіңіз көріп тұрасыз, олар 4 метр бейгіліктегі аюлар. Бұл цирк, театр, музыка, бірлешкен шоу. Артистлар бір ұрында ғана басып, тамаша қылмай, бүтін парк бұйлап әрекет етті. Тамашашылар да олар артынан үйрі. Мұндағы кәйіфлеріні сүйлеп бітірлік түгіл. Ну, Франция культурасы, музыка. Үші ма? Ну, үші, бегіш, бегіш. Бегіші, бег қызық. Бег қызық. Сізді ең көбі, сізді шақпатырған нәрсе? Музыка. Аюлар. Францияның музыкасы. Аюлар. Бек зұрлар, бек қызық баралар. Балалар үшін көп, бек көңгілі. Шоу қадарлы ұшады. Бегеректеріне ағашшы үшінді матур есағанлар. Мұна бірінші бір ставлені шоу қадарлы яқшы көрініш бек матур есағанлар. Мен сұқланам. Менің яшым көп болса дағын, мен әні қарарға келдім. Прекрасное выступление. Классные костюмы и отличный как бы харизма у актеров. Мне все понравилось. Әлігі артистлар Қазанда 3 күн дәуамында болашақ. Шоға күрі бүгін көрмей қалған қазандыларға әлігі тамаша біле құзырланырға уақыт болашақ әлі. Бүгін кешкі сағат 8-ден 9-ға қадар Қора Күл парқында, ертеге есе Әмәт Тауы хәм Крилли Советов парқында шығыш кәсі ешеклар. Фәрис Әмәжитова, Марат Сәйдгәрей, Яңа ғасыр каналы. Қазаның түп шыршысына ләгу үшін бұл бұз шәхәрі оша ұзарға керек. Әбізлі сынарға дегіне түгіл, олар түрлі түсілі ұтлар білен болқи. Бүгін Қыш Бабай шыршыдағы ұтларыны қабызды енді. Мың еліқ майданында жилған қунақлар башта ең қолықшан Қыш Бабайны сайлады. Қазаны зәгіндегі қор шәхәрінде Нияз Рахман ішләді. Нияз майданы бұзны үрі түрлік етіп қыздырдылар ма? Сөз сеңа.
Быйыл яңа ел шыршысы ғадәттәге 3000 еллык майданда урнашкан, инде бирегә чорага килүчеләрдән шушындай боздан ясалган копкалар каршыла, һава торышының шактый җылы булуына карамастан алар җибәмәгән. Инде монда халык акрынлап җыела, гаиләләре белән киләләр, юл итергә. Гомман буз шәһәрчеген карарга беләбез янашабыз да. Шираттагы безнең башкала кунаклар исәнмесез, кайлардан килдегез? Без Ираттан килдек, Башкортстанның 4-ел шәһәреннән кунакка килдек. Ничек кирәк сезгә менә бу кышкы Казан? Казан бик матур шәһәр. Берничә көн булдык инде монда, бик матур безгә ошады. Инде яңа елга әзерлек тә бик матур икән. Менә бүген яңа ел чыршысын ачу бәйрәмендә килдек. Әлбәттә, өлкән яшьтәгеләр дә бар, кичкенә балалар да бар, барсы да монда бүген бәйрәм итәләр һәм инде безнең менә Шираттагы шәһәребезнең кунаклары, исәнмесез, хәерле кичләр, исемегез ничек? Исәнмесез, исемем Гөлчәчәк. Онык белән чыккансыз, ничегрәк менә оныкка ошыймы мондый шәһәр өчен гомма әлеге бәйрәм? Һәр ел саен бу бәйрәмгә киләбез, бик ошый, күңелле, рәхмәт. Инде күргәнегезчә, хәзерге вакытта менә монда сәхнәдә безнең бара төрле артистларның чыгышы, моннан тыш шулай ук монда бар махсус менә шушындый зур тау ясалган, аннан тау шуачаклар. Инде әлбәттә бүген төп чара монда бәйрәм чыршысының утлары кабынашак. Бер сүз белән әйткәндә, Казан үзәгендә хәзер чын мәгънәсендә бәйрәм рухы һәм инде бүгеннән безнең башкалабыз бәйрәмгә яңа ел атмосферасын ачумачак. Әлбәттә, мең еллык майданда инде бүген менә безнең Кыш бабайлар парады да монда. Хәзерге вакытта безнең янашабызда чын Кыш бабай. Кыш бабай, без яңа ел чыршысын кабызабызмы бүген? Әлбәттә, кабызачакбыз. Әлбәттә. Һава торышы сезне эретмейме соң менә шушындай җылы булган көннәр? Эретмәячәк. Һичшиксез чып-чын кыш киләчәк безгә. Барысы да әйбәт булачак. Кыш бабай, шуннан да алдамады мең еллык майданда менә яңа ел чыршысының утлары инде кабынды. Менә шушы матурка яңа ел көннәрендә барлык шәһәр халкын һәм монда кунакка килгән туристларны сөендереп торачак. Инде бүген монда халык шактый җыелган, яңа ел бәйрәме башланып китте дип әйтсәк була. Шуңа күрә рәхим итегез, килегез монда, бәйрәм итегез, ял итегез. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгел. Быел иң күп җиңүләргә нинди команда иреште? Зенит Казан волейболчыларын әйтердем, алар Россия күләм һәм Чемпионнар Лигасыннан тыш клублар арасындагы дөнья чемпионатында да беренче тапкыр алтын медаль белән шатландырдылар. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң сөйләрбез. Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Мәскәүнең Никулин циркы тәкъдим итә. Карина Артур Багдасаровларның яңа ел программасы. Планета Унеш. 8 гыйнварга кадәр Казанда. Татнефть аренада көтәбез. Ришат Хватуллин, яңа концерт программасы 7 гыйнвар Мирный, 8 Юдина, 9 Лоеш, 10 Яшел Үзән, 11 Юнус Мәдәният сарае, 18-19 Орша, 22-23 Балтач, 24-25 Соба, 29-30 гыйнвар Кукмара. Абатланмас Нефкат Нигматуллин 3-нче һәм 4-нче гыйнварда филармониядә гаҗәеп күңелле бәйрәм концертын тәкъдим итә. Хәерле яңа еллар булсын, дуслар! Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу-программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында, 2 концерт, 11 Санкт-Петербургта. Белкада Европа коллекциясына зур ташламалар. Германия һәм Грециядан уникаль сыйфатлы чашка туннарга 50%-ка кадәр ташлама. Сезнең Европадан туныгыз булачак. Белка, Татарстан җиде. 5 гыйнвар Тинчурин театры Мирсәя Мир әсәре буенча куелган Шаян Гөлшаян спектакленә чакыра. Билетларны театр кассасыннан яки рәсми сайттан алырга мөмкин. Новый год – это всегда веселье, праздничное настроение и чудеса. Чудеса, которые мы создаем сами. Казань-Оргсинтез поздравляет вас и ваших близких с наступающим Новым годом! Финальная распродажа автомобилей Nissan в Канапе. Выгоднее не будет. Преимущество до 400 тысяч рублей. Регистрация в ГИБДД в подарок. Ваш Nissan ждет вас в Канапе. От всей души поздравляем вас с наступающим Новым годом! Пусть этот год пройдет под знаком счастья и добра. Пусть он будет успешным и радостным для вас и тех, кто вам дорог. Группа компаний «Таиф».
Узган йылда онотылсын, мәшәкатьләр, борчулар, хыялларга канат куйсын, киләсе яңа йыллар. Таттелеком сезне яңа йыл белән тәбрикли. Илья Вербух представляет семейную новогоднюю сказку «Новые бременские музыканты на льду». Ялгызлык авыр газап. Йөрәк өзелеп зур хис көтә. Тик язмыш бүләген кабул итәргә әзерме соң без? Тормыш мәңгелек сорауларын куя. Премьера «Синең күзләр». Сериалның спонсоры «Идеал Ояк Киме» компаниясы. Обувь от компании «Идеал». Идеальное предложение для тех, кто ценит качество и комфорт. Зенит Қазан волейболшылары 2017 жылғы шанышлы жеңу нұқтасын қойды. Татарстан спортшылары ақырғы ойында Локомотив командасын 40 есеп білән жеңіп шықты. Декабрь ойы Қазан волейболшылары үшін өтере қуатлаулы болды. Владимир Олегның ойыншылары 27 күн ішінде 12 ұшырашу өткерген. Шоның 11-інде Қазанлар жеңілерін байрам етті. Очень рад, что мои ребята подарили хорошее настроение на Новый год. Нет вопросов. Всех с Новым годом. Волейболшы қызлар да 2018 жылға көтеріңкі кейіп білен кіре. Динамо Қазан коллективі өз тамашашыларын нәтижелі ойын білен шатландырды. Россия чемпионатының 11-ші турында біздікілердің күндеші Мәскеуден келген одашылары еді. Әлгі екі мақсатшан коллектив арасындағы ойыннар әр уақыт мауықтырғыш әм керінке ұза. Біз әлгі күндешінен шырашуға бігі жидді, әм жауаплы әзірлендік. Ярышлар әр уақыттағы шекерінке ұза. Біз жиңу яуладық. Бұ яңайылға зур бүлек. Қотлаулы ойында Қазан Динамосы үстінірек болуын испатлайын нәтиже 3-1. Қазанда Ақбар Сакей Академиясы Кубогына ұзышы 1-ші турнирінің нәтижелері белгілі. Әз Зиннатулла Билялтинов ойыншылары бұйылғы ақыр ойынна қунақта өткерді. Оқбарс бүгін Новосибирскіда Сібір командасына қоршы шығыш ясады. Бұз хұжалары Қазандан келген қунақлар қоппасына 4 гол ұйыштыра. Оқбарс сасафынан Данис Зарипов көпшіліктен файдаланып бір олқа білен жауап қайтарды. Сібір хоккейшілары 4-1 есебі білен жеңу яулай. 4-ші ғинвар күнні Қазан клубы Түбән Новгородта Торпедо білен ұшырашашақ. Мәскеуінің ешлер хоккей жилма командасы 1-ші тапқыр ұйыштырылған Ақбарыс хоккей академиясы кубогын яулады. 13 яштен ұлырақ болмаған спортшылар арасында ярыш бұл күндерде Қазанда ұзды. Бронз медальдер үшін барған ойында ЦСКА командасы Ригадан келген күндешлерінен үстін шықты. Қазанның Ақбарыс хоккей академиясы яшьләре финалда 2-6 нәтижесі білен Мәскеу спортшыларына ұттырып, күміш медальдер білен бөлекленді. Әлігі мен шундай яңалықлар еді. Ихтибарыңыз үшін рахмет. Яқынлашып келуші байрам білән сізне. Яңа йыл, яңа шатлықлар һәм яңа қуанышлар алып келсін. Исән сау болыңыз. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар. Шенбі күні хауа шартларын енді болу тұрында қысқа ғана мәғліметтен соң. Хауа тұрашы шығарылышының иған ешесе жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер. Данил Мастер республикамызда яшаушыларына яқынлашып келуші яңа ел білен құтлай. Шылыңайдан тошламалар бөлек ете. Бұры тек 9-ші январға қадар. ДМЕ бел паролін айтсаңыз, ош бөлмесіне 25% тошлама. Данил Мастер, Қазан шәһәрі, Станиорама, 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәғліметі бойынша күн якын шығышта бұлытлы хава. Температура плюс соқлана. Шинбе күні де сезонға туры келіп бітмеген жылы хава соқлана. Шылай оқ, еуым түшімерді болашақ. Татарстанның таньяғы. Әгір же мензеле Менделеевскида, еуым түшімі қтималы оз. Якшамбы күні температура түше башлымының тәсерінде юлда бұзлауықлар күтіле. Соқхан иқтибарлы болсағыз еді. Түнья күн батыш, орша, құқмара, болташта қорлы еңгір яуаша. Әтемпература әлен еңізгермей. Күнья күн батыш, бұлғар бұа шіпірәлді орыны білен қорлы еңгір яуы күтіле. Күнияқтан орташа тезілікті жел. Татарстанның өзек районары шиыстай, нұрла, тақсывайда еуым түшінер ек дәрлік. Орташа температура плюс 1 градус. Орамда хауа тұрышы ненді болса да, хәр күн, хәр мезгіл, яқты матур хатирелер біләңіне істе қалсын еді. Яңа елға нәрсе бөлек етергә білмейсізме? Кукмары сәуде маркасының заман шаха матур ашсу сауыт сабасы хәрбір іде алыштырғысыз бөлек болыр. Кукмары білән өзігізге һәм яқынларығызға бәйрәм ризықларының ұнытылмаслық тәмін бөлек етерсіз. Яңа елны кукмары білән қаршылағыз. Кукмары металл сауыт саба заводы Россияда қойып ясалған алюминий сауыт саба жетіштірушілер арасында әйде барышы. Ассортиментта 400-ден артық товар бар. Ел һәм туризм үшін бизәкле қатламлы сауыт саба һәм ипип шүрі формалары. Яндекс погода мәғліметі бойынша баш қалабыз Қазанда яңғыр яуашап. Температура орташа 0 градус. Күніне күн шығыштан талған жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 763 мм тәшкіл етеді. Хауаның шағыштырмаш адымлылығы 95%. Жердің магнит қара тыныш.
Шлай обсудный тиварызга тоғын бір файдалы мәғлімет. 12-ші номерлы түзу монтаж идарасы Приволжский гидрокомплексында яшаушыларына яқынлашып келеше еңа ел білен қытлы. Бәхет хәм ғойлай мидлігі тілі. Сізді Идел орындағы ертінің бәхетлі фатыр есі бұлырға ұшығыз. Еңа елға еңа фатыр білен. Мир вашему дому желает всем жителям Татарстана строительно-монтажное управление 12. Поздравляет с Новым годом и приглашает присоединиться к счастливым новоселам ЖК «Приволжский». В Новый год в новой квартире.